Нинди матур шигүле мендәрләр. Менә бу мендәрләр әй төрләрендә булган. Үзәккә килүчеләрне милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елына багышланган күргәзмә каршы ала. Балалар бакчалары һәм мәктәпләр әзерләгән экспозицияләрдә курчаклар, милли ризыклар, шигү үрнәкләре. Алсу балалар бакчасы тәрбиячеләре татар халкының өй макетын тәкъдим итә. Безнең телебез һәм йолаларыбыз, бәйрәмнәребез югалмаган очракта безнең балаларыбыз үз динен, үз милләтен, гореф-гадәтләрен саклап кала ала. Мәҗлес кунаклары үзәктә алып барылучы эшләрне чагылдырган башка күргәзмәләр белән дә танышты. Дини китаплар, шамаилләр, тарихи экспонатлар аларда зур кызыксыну уятты. Камил хәзрәт шулай ук район имамнары белән дә аралашты, аларны борчыган сорауларга җавап бирде, вәгазь сөйләде. Рамазан ул зур мәдрәсә, күп дәресләр безгә бирә. Район башлыгы ифтары Рамазан айының 9-нчы көненә туры килде. Сәгать кичке 6:16 минут, авыз ачар вакыт. Аннан имамнар мөфти хәзрәт белән бергә акшам намазына басты. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Мәҗлес үзәк ашханәсендә дәвам итә. Биредә ифтарга өстәлләр киләнгән. Безнең бәйрәмне ифтар җыябыз, елдан башлап тоткан уразаларыбыз кабул булсын. Ураза тотучылар токмачлы аш, тутырма, бырай бәлешеннән авыз итте. Сәдакалар таратылды, дуга кылынды. Мәгълүм булганча, кеше кем бер ураза тотышны ашатса, шундый ук савапка ия була дип әйтелә хадисләрдә. Тугры, оештыручылардан, пешерүчеләрдән Аллаһ разы булсын. Татарстан Республикасы мөселманнарының диния нәзарәте рәисе Нурлат районы мөхтәсибәте эшенә дә үз бәясен бирде. Беренче бәлгә ул да тынычлык, тыныч булуы. Әгәр районыбызда тыныч булса, димәк мөхтәсибәт эше башкара. Алмаз әфәнденең шушы ифтар мәҗлесен оештыру ул безнең районыбыз күләмендә бик зур мәгънәгә ия. Аллаһның рәхмәте булсын анарга. Безнең инде менә бу шулай бөтен мәхәлләләрдәге имам хатибларны җыеп чакырылган кунаклар ул бик зур дәрәҗәле, бик зур эш дип мин аны саныйм. İftar meclisleri bik eybet üttü, bik yaxşı hatırlayanlar, bik eybet болып барсында бик зур рәхмәт. Киләсе ифтарларны да күрергә насыйп итсен Аллаһ Тәгалә. Район башлыгы ифтарына шулай ук республиканың көньяк төбәге казые Равил Зөфәров, ислам дине кабул итүнең 1000 еллыгы исемендәге Казан мәдрәсәсе директоры Ильяс Җиһаншин, Нурлат якташлыгы җитәкчесе Фәрит Мифтахов чакырулы иде. Гөлназ Хәсәншина, Тимур Новиков, Нурлат хәбәрләре.